Аның турыда музыканы туя тәмен белә диләр. Бүгенге героебыз профессионал композитор, дирижер, скрипкчы, гаять тыйнак шәхес Фуат Әбүбәкеров. 1940 елларда Болгауыр катлаулы чор башлангач танылган иҗат әһелләрен кулга ала башлыйлар. Шулай Нәҗип һәм Хәлимә Әбүбәкеровлар гаиләсенә дә Үзбәкстанга китәргә туры килә. 1944 елның 2 ноябрендә Үзбәкстанның Наманган шәһәрендә затлы, зыялы музыкантлар нәселен дәвам итеп Фуат Әбүбәкеров дөньяга килә. Әнисе Хәлимә музыка белгече, әтисе Нәҗип татарның беренче виолончелисты, заманында Салих Сайдашев, Нәҗип Җиһанов кебек бик күп бөекләр белән бергә эшли. Сугыш вакытында бөек композиторларның шактые Мәскәүдән Үзбәкстан якларына күченеп китә. Танылган композиторлар ярдәме белән Фуат Әбүбәкеров скрипкада уйнарга җиңел өйрәнә. Әти безгә бик күп сөйлидер, дуслары турында ул беләдер. Без Наманганда калмыйбыз. Мин скрипкачы буларак, апаларыбыз пианист буларак, барыбыз да монда кайтырга тиеш. Ул байтәдри. Аның васыяте, әгәр дә минем бер генә балам Казанга кайтып, мин жүргән урамнардан, мин эшләгән театрга киреп, аның паркет идәннәрендә жүрсә, радиокомитет оркестрында эшләсә, иң зур бәхет дип. Ләкин мин үзем генә кайтмадым. Bütün балаларыбыз да монда кайтты. Һәм әтинең дуслары безгә бик күп файда китерде. Фахри Хусайнович Насретдиновлар белән бергә аралашып, Исмаил Шамсетдинов ул радиокомитетта эшлидер, мин радиокомитетта үз йортыма кергән кебек. Фуат Әбүбәкеров Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында 1964 елдан бирле эшли. Ул гаҗәеп актив, анда шул үзенең туган ягы Орта Азияның кояшы янадыр ахрысы йөрәгендә. Ул бүтән Татарстандагы театрларга 180-нән артык музыка эшләгән. Анда музыкаль бизәлеш тә бар, анда үзенең композитор буларак киләре дә бар. Шуларның 82-се Камал театрында. Ул бит беләсезме, спектакльгә музыка язу бик катлаулы эш, уйлап карасаң, әсәрне белергә кирәк. Аның чорын, жанрын, заманын, һәм андагы характерларны белергә кирәк. Чынлыкта Фуат ага нәселенең музыкадагы иҗат эшчәнлеге 150 елдан артып киткән. Фуатның гаиләсе дә бит аның бик музыкаль, бик талантлылар. Алар хатыны Татьяна белән гомер буе бер театрда, бер оркестрда эшләделәр. Һәм инде менә дигән музыкаль талантлы Руслан дигән егет үстерделәр. Ул да шушы юлдан китте һәм ул да көйләр яза. Аның да менә 30-га якын спектакльләргә язган музыкасы бар. Менә шулай итеп, нәсел әтиләреннән килгән шушы музыкаль нәсел һаман да дәвам итә. Музыка спектакльнең җаны дияргә ярата Фуат абый. 50 елдан артык оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм дирижеры булып, хезмәттәшләре белән театрда җыр аша тамашачы күңеленә юл сала алар. Солдат хатын барсын сиңа әнкәйем. Фуат абый, сен хәтерләргә тиеш инде. Мин 76 елда иң беренче тапкыр Марсел абый мине Сәнгәршәлдә шәкерт җырын җырларга чыгарды. Мин әле оркестр белән җырлаганым юк. Рәис абый җырын өйрәтте. Аннан соң сез миңа кол булгап беренче тапкыр мин ул шәкерт җырын җырладым. Субханалла. Менә шуннан мин инде Фуат абый белән аралаша башладым. Сез инде менә бик күп спектакльләргә көйләр язган кеше бит инде. Менә Әхмәт уйнаган, мин җырлаган җырлар да бар. Бик яратып җырлаган ул әниләр турындагы Рәшидә апа спектакле, улларым дигән спектакльдә солдат хаты дигән җыр, әйме? Мин өйрәндем Фуатка мичтән. Оркестр ничек эшләү, оркестрда да уйнаган бит инде. Ничек итеп анда оркестрда уйнаганда ишетәсең ансамбль. Шулай бит ул бик файдалы музыкантка.
Ол дирижер ите, мен анда төрле партиялар бит инде. Униса, ол сиңа байыта. Фуат абый, исән сау болайық. Скрипкабыз қолдан түшмәсен һәр вакытта. Ахмат, менә Фуат абый, Ахмат, әле безнең тагы бер подружкабыз бар эфирая, без гел бергә бөтен җирдә шулай. Минем авыр еллар инде театрда рольләр юк. Менә Фуат абый миңа ул вакытта ярдәм кулын сузды. Аның өстәлдә яткан бик күп кенә җырлары булган. Ул бит бик тыйнак кеше. Алай теге җырчыларга тәкъдим итеп тә йөрмәгән инде, күрәсең инде ул менә язган да ничектер ул өстәлдә калган. Ә минем спектакльләрем дә юк. Концертларда катнашасы килә. Менә мин шул вакытта миңа Фуат абый үзенең җырларын биргән иде. Һәм менә шул җырлары белән мин яңадан үземне үзем таптым дип әйтергә була театрда. Һәм театр артистлары менә шул, бәлки аның тавышы да юктыр театр артистының, әмма ләкин ул менә шул җырдагы моңны, сүзнең мәгънәсен, язмышны күрсәтеп бирә ала. Шуңа күрә Фуат абыйның җырлары алар башка композитор җырларыннан үзгә. Алар театр композиторы җырлары. Аларның язмышлары бар ул җырларның. Аның зәңгәр кыңгыраулар, үткәннәр сагындыра, мине танырсыңмы, ак ромашкалар, кичер мине һәм тагын бик күп кенә җырлары теләсә кайсы тамашаның матур бер бизәге. Хәтерләсәгез, Кияү белән Кәләшне пьеса китерде, Марбаҗиевның кыргыз драматургының пьесасын китерде. Миңа укырга бирделәр, җырлар юк. Һәм беләм, Шамил өзелеп көтә җыр. Изләп карадым, менә җыентыклар, ниләр, кулыма утлы бузлар китабы килеп чыкты. Зөлфәт Маликов шигыре, кичер дигән шигыре килеп, назларымны кичер, сыңардылар, күзләремне кичер, сың бактылар. Күзләремне кичер, соң бактылар, сүзләремне кичер, елаттылар. Нинди спектакльләргә, кайсы театрларга музыка язган. Камал театрына 57, Әлмәт театрына 25, Тинчурин, Минзәлә, Кариев, Чаллы, Дүбән Кама, Оренбург, русча түзі дә бар иде. Һәм телеспектакльләрне. Халык театрдан көйләп чыгарга тиеш. Алар хәтта тормышта инде спектакль беткәннән соң да тормышта яшиләр. Бу димәк, композитор буларак аның таланты, уңышы, интеллигент музыкалар, ничектер бик нечкә күңелнең иң нечкә кылларын тибрәтә торган, гаҗәеп матур, моңлы да, халыкчан да алар. Менә бу вешалкада абалар миңа әйтәләр, карале синең җырларыңны әле беренче ишетеп җырлап китәләр. Чөнки мин әйтәм бит, мин театрга мөкиббәр киткән кеше. Әгәр дә мин бу театрның сулышы, һавасы шифалы булмаса, неужели мин 60 ел мине монда түзәрләр? Рәшидә Пажиганшиннан башлап, Маршал Шәрмжановтан башлап, хәзергесе бөтен режиссерлар, артистлар миңа ышанам, мине яратып искә алалар. Үзем әйтәм бит, бер көн театрга килмәсәм, ул көн минем өчен югалган көн. Аның ул скрипкада уйнау алымнарын әйтеп бетергесез, менә күңелгә шуның кадәрле якын. Мин дөресен әйткәндә аның уйнаганына сокланып, аның запислары бар, шушы записларын тыңлап, үземә дә скрипкамда менә Фуат абыйча уйнысым килә, әмма ләкин булмый, чөнки һәр кешенең үз ахаңы, һәр музыкантның үз алымы, һәм инде Фуат абыйның ул искиткеч үзенеке, чын халыкчан, менә аның күңеле нинди, аның уйнавы шундый. Фуат абый тыйнак, әмма ләкин таләпчән. Без бик бәхетле музыкантлар, безнең җитәкчебез Фуат Абубакиров булуына. Сразу күңелгә шундый рәхәт булып китә. Нинди генә чара булмасын, Казандамы ул, Россиянең башка шәһәрләрендәме, Финляндиядә булсын, гастрольләр вакытында без шундый музыкаль номерлар, концертлар ясыйбыз. Әлбәттә, алар Фуатсыз була алмый. Аның скрипкасы, аның күбәне диләр инде, шәрекчә әйтсәк, ул бөтен
тамашачыларның да, безнең дә рухын күтәреп, күңелне күтәреп, яшәргә көч бирә торган музыка. Фуат Әбүбәкеров 5 яшендә кулына скрипка ала. Шуннан башлап, милләткә кагылышлы һәрбер чарада аның скрипкасы бүген дә моңлана. Беренче скрипкам Наманганда булды. Ул фабричный инструмент. Хәзер минем 3 скрипка бар. Барысы да әйбәт скрипкалар. Миңа әле бик зак еллар ул скрипкаларда уйнарга насыйп булсын.